Ассаламу алейкум, саламатсыз ба? Исәнәрмесез, хөрмәтле җәмәгать. Мен интернетта бик күп нәрсә кызыксынып карыйм. Кайсы вакытта күңел өчен, кайсы вакытта үзеңне тәрбия итү өчен. Үзеңне гел тәрбияләргә кирәк. Һәр чакта шуңа күрә бер вакытның бер өлешен шуларга багышларга кирәк. Интернетта файдалы видеоларны тыңларга. Ул мәсәлән, һәр кеше ризыкны да мәсәлән гел күңеленә ошаган, казак әйтә, тәтте ди, баллы шундый тәмле нәрсә генә ашап торып булмый бит, ул сәламәтлек өчен зыян китерә. Шуңа күрә адәм баласы уйларга тиеш һәм файдалын да ашарга, һәм кайсы вакытта күңел өчен инде бераз файдасы булмаса да тәмле күңел ача торган ризыкларны тәэмин итәргә тиеш, ашарга рөхсәт анарга бар. Шул менә мин чыкканда Алла Борисовна Пугачеваның сүзләре белән башлап җибәрәс килгән идем. Сез халык алдында булсагыз, күз алдында мәсәлән җәмәгать алдында, җәмгыять алдында кискен хәрәкәтләр эшләргә тиеш түгелсез. Ул әйтте урысча моны бик акыллы. Если вы находитесь на виду у всех, вы не должны позволять себе резких движений. Бик акыллы сүз. Мин әйтә уйлап торам, ул менә кайсы вакытта шул танылган шәхесләрнең сүзләрен, алар язган җөмләләрен кайсы вакытта хатта кагазга язып өйдә элеп куйса да була. Һәр чакта кеше уянып, дивар дип әйтәләр татарча. Мин гел элек бездә өйдә стена дип әйтәләр, ул төркчә дувар дип әйтәләр. Менә мәсәлән дивар. Күрдегез, менә шушы менә дивар, диварга элеп куеп иртә белән кеше торуга, көнне планлаштырып тора, ничек яшәргә, ничек планлаштырыла, шуны үтәргә тиеш ул, я күз алдында тотырга. Менә мин бераз инде сәясәт хакында тыңладым, кызык миңа, чөнки сәясәт белән кызыксынам, бигрәк тә Гагаус халкы. Ел сайын мин 10 ел дәверендә 11 тапкыр барып кайткан идем аларның җиренә. Бик кунакчыл халык, алар кызганычка каршы татарча аңламый, шуңа күрә бу казак халкы аңлай, инде үзбәк халкы дусларыбыз, кардәшләребез аңлый. Алар аңламый, шуңа күрә мин аерым урыс телендә аларга багышлап чыгарырмын, шунда тыңларсыз кирәк булса. Әйтәсем килә шуны, җәмәгать. Тормыш бик катлаулы. Бала чакта менә кулакка кирип, аңга сеңеп кала. Сеңер нигәдер сүзгә килде әле, ашап утырганда. Шул ни сеңеп кала аңга кешенең, хатта шундый ниләр, сүзләр. Бер кино булды индийский бала чакта, хатта шуны телефонна сөйләшеп тора, мине сөйләгәнне тыңлап тора, менә бөтен нәрсәне үлгеләр. Шул бер кыз кайгыга башы, ничек инде кайгыга баткан инде, сугыш чакмарлары. Без менә бала чакта әни мәрхүм әйтәдер, сугыш чакмары дип. Ни шул кайгыга батканда анарга бер кеше акыллы киңәш бирдеме? Сүз әйтте. Тормыш элек син уйлап торгансыңдыр, тормыш бик яхшы дип, әмма ул андый бик күңелле шулай түгел. Хәзер уйлап торасың, тормышың мәсәлән күңелсез, бәхетсез дип. Ул да алай түгел ди, сиңа тик тыйла гына. Шун кебек кеше менә хатта теге пияла бар, мәсәлән пияла, аны элек шул бинокльләр ясый башлаганнар, шуңа телескоплар. Кеше карый мәсәлән булай, күреп тора, бер гади генә пияла аркылы тормышны күрә. Әгәр дә ул мәсәлән теге икенче пияланы алса, ясалма пияла, анда я теге күзе күрмәсә эре итеп күрсәтә,
телескоп мәсәлән ерактагыны вакытны ритм күрсәтә, я кыйшык-мыйшык әле теге хатта көзгеләр бар бит, комната смеха дип атаганнар, шунда кеше күрә дә үзен көлә, шул кебек ул мәсәлән кеше гел шушы гади пияла аркылы тормышка карыйсы килми, ничектер ул анарга туйдырамы, ялкытамы, шуңа күрә ул кайсы вакытта менә сөйли башлаган тик килеп чыкты шул хакында сөйлим дигәнем менә бездә шул вакытны мин арак нәрсә әйтә. Шуңа күрә ул шул күңел теге дөньяны төрле төсләр белән бизисе килә, гел көн сайын бер төрле көн ди ул, булганын кадерен белми. Минемчә ул хатта менә телевизорда карыйсың, зәгыйф балаларны күрәләр, күрсәтәләр сабыйларны, я урамда күрәсең, шула карап зәгыйф кешеме, өлкән яшьтәгеме, ширлеме, шунара карап шөкранә кылып шатланып кеше яшәргә тиеш, үзен тәрбияләргә тиеш, әмма ул кызганычка каршы менә акча җитми, мәсәлән, теге җитми, бу җитми, төрле сәбәп табып күңел ачарга кирәк. Кайсы вакытта эштән кайтканда инде ул өендә утырып кеше төсле аз гына эшергә хатыннан курка, ул инде мәсәлән кибеттә алып кичкенә я аракы, кичкенә шиша, шунасын инде анда тагы сыра алып, шуларны эчеп, сыра эчсә дә сыраны эчсен дип, чөнки сыра исен нитә дә ул исереп кайта, күңел ачылып, мин ничә кешеләрне, ирләрне күрдем. Бездә инде гаиләнең хуҗасы дип шутланалар алар, әмма карамастан алар күренеп тора инде кем хуҗа ул гаиләдә. Инде дәвам итәсем килә шул теге артистлар хакында. Анда мин аларны мәктәптә укыганда, мәктәптә шунасын университетта укыганда чакта, әле училищеда укыганда хатта шунда мин аларны күреп, кайсыларына гашык булып, менә кемгә нәрсә ошый, нәрсә вкус и цвет товарища нет дип әйтәләр. Шуңа күрә мин аларны әйтеп тормыйм. Кемгәдер ошамыйдыр, миңа мәсәлән ошый, хатта кайсы вакытта да хәзер күңел ачасы килә. Менә гүмбәләр бездә күп. Бу да күңел ача кемгәдер урманда җыйса. Күңел ачасы килә бер кеше мәсәлән. Мин алам да шул интернетка керәм дә кайсы вакытта фотографияларын, я кыска актрисаларның, артистларның карыйм. Кайсы җирләр ошый, кайсы җирләр ошамый, кеше инде һәммәсен матур дигән булалар. Мин аны алай дип шутламыйм, әмма кайсылары бигрәк тә кайсы бер караганда күңелле инде әле. Алар хатта шулар ничә ел узгач аптырап китәсең. Астагфирулла дип әйтәләр бит безнең татарда. Шул мәсәлән. Алар үзгәргәннәр. Әгәр дә алар кайсылар әле үзләрен тоткан кешеләре, күбесе эчмәгән кеше, үзен тота белә. Алар әле йөзләре ничек инде туган кеше ничек картайса да, ул сиңа якын, туган ана кебек, мәсәлән, ул өлкәнәйсә дә, картайса да, бәрбер ул якын кеше, балачактан син күреп өйрәнгәнсең, ул кешене ничектер якын күрәсең, бәрбер балачакта син карадың кемнедер, ул матур күзе сиңа тыелды, хәзердә тыела шул кебек. Булар әйтәсем килә. Кинода төшкән алар вакытында аларны һәммәсе инде менә нинди шибәрләр, менә аның нәрсә инде тормыш иптәше дип әйтәләр татарда. Инде мусулманда халаҗиф диләр, ире хатыны бер-берсенә бәлки менә бәхетле дип аларны уйлыйлар, әмма алар карамастан бер-берсеннән бер вакыттан туя башлыйлар, аерышалар, әйтешәләр. Ничә ел узгач карасам, мин хатта элек әле без СССР чорында кино карыйбыз, мәсәлән, күргәнсездер, блондинка за углом дигән мәсәлә, анда инде булды шунда Татьяна Догилева, ул теге бассейнда хатта биегән булды,
ерлер, егетлер инде күзләрен ачып карап утыргандыр хатта. Инде хәзер кино булды. Анда бер татар да уйный, бер кичкенә сериал, 2-3 сериясе булды хатта. Анда ни о чем молчат мужчины дигәнме, әллә думают мужчины дим, бар бит анда хатта. Шунда поездалар Петербургка барган чакта, поезда шунда проводник булып Татьяна Догилева, менә сыратурдан сөйләгәнем. Татьяна Догилева шишене беткән. Ул инде җәмәгать көлә дип уйламасыннар кемдер. Мин әйтәс килә, ул шишену каян була? Әни мәрхүм әйтәдер, әти мәрхүм әйтәдер. Шишене кайчан? Эшчә артык кеше мәсәлән. Чөнки аның теге ничә менә шул теге Сталин чорыннан тотынып шул видеоны караган идем, шул артистлар һаман хатта шул хатыннар шибәрләр булган дип, соңыдан алар башына рака салып дип күп кешеләрне шулай ниткәннәр. Аны хатта менә карыйдырык нине кино теге әйтәләр, актер или нәрсә должен человек саморазоблачиться ди. Шуның шикелле мин инде сезгә кызык булсын дип үзем фикерләрем белән уртаклашам инде. Мәсәлән, сериал күргәнсездер, ул вакытта мин бик бәләкәй бала идем, хатта бала чакта мине Үзбекстанга да бардылар. Үзем бармадым, кичкенә бала булдым. Шул елны ни сериал чыккан теге большая перемена дигән, шунда Маслова мәсәлән күрдегезме, нинди шибәр, шуннан ул уйнады, Иван Васильевич менять профессию дигән, хатта шунда уйнады, бик шибәр. Шуннан теге Афоня дигән, шунда бик шибәр. Инде мин аны танымадым, теге әйтәләр бит, танымадым, бай булырсың ди. Шун кебек шаяртып әйтсәң инде булды. Ни мин монда кыска гына гафу итегез, 1 минутлык әйтәсем килә. Базарда таныдым, күрдем дә бер артистны, грузинны. Шул Кикалишвили Мамукка ошап китте, мен әйткән идем, әйтәм. Ул әйтә, ул мин булам ди. Шуннан ул миңа мине чакырды. Нигә? Татарстан кунакханасына, шунда мин барып чәк күтәреп барып чыктым. Интервью алдым, ул миңа фотографияларын тәкъдим итте. Айрым сөйләр менән турнан кирәк булса, булай инде булай кыска гына әйтәс килә. Шул хатта ни фотосын мин аны теге күкрәгенә жынлы, хатта кара жын үскән кызык, шуны сорап алдым, ул миңа язып бирде инде, шул әйтәс килә. Шул Кикалишвили уйный бик. Анда Кокшенов та уйный, анда хатта Шкловский да уйный, Шкловскийме, тагы хатта күп ниләр уйныйлар анда. Сезгә әйтеп тормыйм, әле комедия бар. Аферисты дип атаган. Анда аферисты дип атаган комедия, шунда бик танылган артистлар, хатта шул анда Борисов та бар авылда, менә шушында Маслова шул хатта. Ул анда үзгәргән инде, ул әле аның алдына булды. Опасно для жизни дигән Куравлев төшкән, бераз комедия саныйлар аны, бик уңмаган да инде ул. Шунда да күрсәткәннәр иде, ана әле кешегә ошаган. Монда хатта кешегә бик ошамаган, артык яманлайсым килми, тик менә үзгәргән бик. Гомер берәүндә инде сакламый, әмма барыбер аны да шул хатта интернетта да ничә тапкыр мәгълүмат ан хакында очраган миңа, шул аракыга башын салган дип. Бәлки шулайдыр. Күпме халык анары карап, шатланып, менә берәү кемдер гашыйк булып, шул кебек әйтәс килә, шул менә большая перемена нинди. Анда инде кемгәдер бик ошаган, хатта режиссер да бик бәйләнеп биргән, анарга шуңа күрә ул аны ачу килгәч режиссерга ул аны вакытын теге кинода төшәтергән вакытын кыскарткан. Гвоздикова дип, Наталья Гвоздикова дип бик шибәр генә шунда әле күргәнсездер инде, хатта шул теге Канонов белән төшкән, ул хатта бик шибәр генә, үзе ничек тота, ул хатта шуны да мин инде кайсы вакытта булай үзем белән шаяртып торга яратам. Менә мин әйтәм, менә вакытында мин мәсәлән, ул инде миннән өлкәнрәк ничә яшькә. Без бит аларга, безгә алар һәммәсе яшь булып күренә инде, хатта инде уйлап торам, үзем шаяртып, үзем мазакларга яратам, үземне ничектер күңел ачырга. Менә әти безнең
балашақтан тыйып тұрады ұрышып. Мәселен, ул әйтмейм инде шул милләт кешеләрен, бүтән шит милләтләрне алмагыз, аңладыгыз инде нинди милләт. Хәзер аңлата башласам, ул миңа бәйләнерләр, син халыкара дошманлык телисеңме дип. Шуңа күрә безнең диннеке булмаган кеше шулай. Безнең дин, чөнки безнең әтия, әниялар әйтәдер, безнең дин булсын. Хатта син Африкадан бар да ал, мусулман булсын, тик мусулман булсын дип. Ул безнең казак кардәшләребез дә шулай гел уйлый, татар да кайсылар авылларда шулай. Шул ул шуңа күрә мин үземне мазаклап уйлаган идем, менә фантазия үземә калса. Менә шул мәсәлән ул ан белән очрап мин өйләнәм дип алып кайтсам, әти ничек кабул итер, ничек карар иде аны хатта. Беләсезме, җәмәгать, ул кызык вакытлар узгач, ничә еллар узгач, хатта дистәләр еллар узгач, бик кызык. Чөнки ул вакытта син башың әйләнеп, әле гашыйк булып, ничектер нинди тәҗрибә юк, тормышка син инде шундый ничектер гади карыйсың, акылсызлык күзләр белән карыйсың хатта тормышка. Нидә мәсәлән, бара-бара кеше өлкәнәя баргач, хатта аерышып та бетә, ул яшь чагында теге кавыша диләр, нәрсәме, кушылып гаилә төзибез дип планнар көчле, бик зур. Тагы менә берсен әле монда килгән менә. Планнар бик зур, әмма бара-бара ул ничек менде акылым җитмәгән, мин шушындый кеше белән тормышка кергән икән дип кеше уйлый хатта. Чөнки ул иң акылсызлык дисә дә була мизгел, шуңа күрә ул бара-бара акыл керә башлый. Инде юлның теге бар бит, бүленеп китә юл. Шул вакытта теге урысча әйтәләр распутье, шунда распутьеме, ничә юлга шул кеше яшь чагында әле ул надан дисә була, әле акылы җитми, ул шул вакытта аның алдында бик җаваплы шундый сайлау тора. Ул уйлый ничек. Шуңа күрә инде өлкәнәйгәч, ничә еллар узгач, инде кеше карый да, менә мин әгәр дә яшь чагында мин шунага гашыйк булган идем, ничек торыр идем. Ул бит әйтәсем килә, мәгълүм ки, кеше гашыйк булганда һәммәсе ул кеше дә яхшанарга, асыңдан инде ул теге шул әйттем бит, кеше арак эчкәндә бер кыйшык күзлек кигән шикелле, анарга икенче төрле күренә. Кыйшыгы дөрес күренә, дөресе кыйшык күренәме хатта. Шуңа күрә әйтәс килә, арак эчкәндә дә, кеше гашыйк булганда да бөтен нәрсәсе яхшы, гашыйк булгач ул матур күренә, асыңдан инде теге хислары биткәч, инде вакыты узгач, ул аны икенче төрле карый, инде ничек инде бәя бирә ала. Анарга дөресме эшләгән, юкмы, кайсы вакытта кеше аптырап тора. Әле яри ул менә шул теге кинодагы актерлар, шулар артистларга гашыйк булса. Әллә әгәр дә ул мәсәлән инде тормышта бер кешене очратып, шуны белән гомерен бәйләп, язмышын бәйләп торса, бара-бара үкенәргә булмасмы анарга. Шуңа күрә әйтәсе килә, ул ата-ана белеп тора, хатта аларны ничектер аны сөйләдем, тагы айрым сөйләргә була, айрым анарга багышларга булар. Бер видео хатта чыгарылыш, анда ата-ана сизеп тора, баласы бәхетле буламы, юкмы кайсы вакытта. Чөнки минем ничә туганнарым әле әйтте, минем теге апамның кызы хатта ул кияүгә чыкты, бүтән милләт кешесенә, әйтмим инде. Соңдан мин инчә баллары булгач, аларга баргач, кунакка алар баллары үсте. Ул әйтәдер, мин әнигә әйткәч, әни хатта елап җибәрде ди. Мин ди тыңламадым әнинең сүзен ди. Гашыйк булгач инде шулай инде. Теге нәрсә аш кешегә ризык пешерергә кушмагызмы, нәрсәме дип әйтәләр, оныттым инде. Шундый бер әйтем бар. Шуның кебек, шунасы инде хатта тагы бер шул туганнар хакында сөйлим инде. Вакытында ул кайтты да кияүгә чыгам дип әтигә ошамады. Чөнки ул авылда
үлкен қызына имеш нетіп қарады, менә шунаға шықмайсың, ол ішерге ярата деп, тігінен бәлки язмышы болғандыр, шуна көре ол бәрібір шундай шәтірген кішіге шығып кетті күйеуге. Мұнда да ол тігі күйеуге шығам дегеш, ол біраз шекленіп ұшамадан арға. Енді мен аны соңынан аңладым, ол өзінің ауылында көз алдында қаммасы. Мінәзі де, ненде кіші юнлі, фәлән-фәләннің тұқымы деп нетелер, бізде бәйе берелер. Амында білмеген, қойсы ауыл білмеген, енді бір-бірсіне ұшаған да жеткен еді. Шунда. Алар кіші де сойлағанда, мен әлі сұрағаным шула сөйлеп тұрам еді, туғанлар хақында шул. Ник мейтен мұнарға шықтың, ник бүтенге шықмадың, ол уақытында әлі бірсі ергені еді, менге хатта де, мен анарға түгі шүпшар бар бейтіне, шилек, шуны шығар әлі дегенім, ол мен сеңе нанимался, что ли, деп дегешті, мен аны білен ұшырашмай башладым дей. Екіншісіне мейтем, неге шықтың мұнарға? Ол елмайып тұрған еді де. Міне күшлі аргумент, бик, жәмәғат бик күшлі аргумент, елмайып тұрған екен, шуна көрі енді, міне шыққан енді. Көрдіңіз ме? Шу айтасы келе, ол міне ғашық кіші, я уақыты келе, әлі айталар бейт, күйеуге шығып кетті, ойламышы деп, хатта шайартып айталар, аңына келмеші, студентке, фәлән студентке, аңына келмеші, скоропостижно күйеуге шығып кетті де. Шулай кейсәк, бірәуіні шырата да, ол не қатылы мені уақытына студент шағымда, ол тігі бұттан дин кішілері мәселен алар, енді хатта мен Сахалинда болдым практикада, анда газетте Нидашев хастахананың қабул ететірген бөлмесі алдында отырғанда yazып та ердім, анда келіп, шында бір ханым бүтән милләт кішісі аңладығыз енді. Қызы білән отыра, шуна мені біліп алды да, бұл мен журналистик факультетіне оқыған Сахалинда ішлерге келіп, шул келген кіші деп, қызына бәйлене башлады, міне шық кеуға, мұнарға шық кеуға деп. Хатта мен екінші тапқыр депутаттыққа шығам деп, біреуін қарасам, юбилейі үйіне барып, мен аны құтылаған ем. Ол да шулық үстел янында отырып, мені шейге отыртып, шынасын қызына бәйлене башлады, міне шық мұнарға деп. Көрдіңіз бе алар? Алар уақытта нешек енді міне. Өзімнің мәселен шақсан ақыл жеткен әни тәрбиелегеш кішіге ғашық болма деп. Хатта мен әлі уақытында болды, аларда бүтен кішісі мұсылман түгіл, енді шулай деп айтым. Мені ғайыплерге тұтынырлар, сен бүтен милләтке қаршы. Жоқ, дин хақында сөйлем. Ол мәселен шул фатир нәрсе мен аларға ярдәм етіп шулай айтып берген шақта барған ем, аларының малайы бар, һәм қызы бар. Қызы шундай сап-сары шәшлі, бик зифа бойлы, не алар мені білгәш, менә шушы бу юғалмас, бу егет шулай деп, өзім мақтаған болмасын де, шул қызын әкірін мені демлей башладылар. Мен ойлап тұрам, мені балашақтан ата-ана шулай шундай шартларда тәрбиеледі. Тігі урыс айта, сломя голову, не бежать. Шон көбек шуна көре айтасың келе, әлі татарда айтелер, ойнап айтсаң да ойлап айтты, әйінде бигрәкті ішләсәң, ойнаштан ол болмай, шынки уақыты бар. Әр ішінің ойнап отыра тұрған, әр уақытта бар ойлап ішлерге. Шуна кішілер қойсы уақытта тігі әлі бір Ирақ туған, бек Ирақ туған келгені, амында бір туғаным шул енді хатынының яғынан бір қыз анарға тігі егітке хи-хи ха-ха дегеш, бұл анарға ғашық болып үйленесі келгеп, абайым шул айтқан енді сен ақыллымы, нәрсе сен ойлайсың, шул күлішіп анардан енді ғайла түзіп болмай, ол кішіні білірге тешкі. Әлік шуны ойлағанлар, әлік ата бабалар, алар бүтән халықларда да шулай болған, білгенлер нәсілін, білгенлер аларының құлықларын, нәрселерін енді тұрмышта нешек ішелермі, шлилермі, міне бұл ғайла іш ярата, алардан қыз алса да бола, бізге қортайғанда өзі бізге таяныш болыр деп шылай деп өткенлер. Жәмәғат, міне шул мен уақытым бетті тез ұзақ қызғаншыға қаршы. Мен шуна көре, міне ұзын айтсам, енді сізді ялқытырмын деп қорқам. Тек әгер де қызықсынсағыз, мен бәлки давам етірмін. Сіз қызықсынасыз ма, жоқ ма білмеймін, әмі міне гүмбәлер білен мен қызықсынам.
чөнки аптырап торам, исемләре ничек икән? Һәм алар инде ашарга ярамый, ашарга яраса да, мәсәлән, ул шәһәр шигендә алардан гел зыян килә, ярамый аны. Элек аптекалар, мәсәлән, шифахана нәрсә инде. Так, нәрсә дип әйтәләр аптеканы? Даруханалар кабул итмәде. Шәһәрнең шигендә җыйган үләннәрне һәммәсен ярамый дип, чөнки менә машиналарның төтене дип. Хәзер машина күбәеп китте, шуңа күрә моны кагаларга да ярамый. Алар тик матурлык өчен үсеп утыра инде, шулай дисә була. Җәмәгать шуны әйтәсе килә, тамамлап, бәлки. Күп сөйләрим, әмма сезнең вакытыгыз булмас тыңларга дип, шуңа күрә уйлап мин сезгә әйтәсе килә. Тормышта ул кеше бер яшагында бер фикердә, икенче вакытта икенче фикер, өченче вакытта өченче фикер. Шуңа күрә ул хатта менә нәрсә әйтәсе килә, мин аны хәмер эчемлеккә каршы бераз тәрбия булсын, әмма мин турыдан-туры сезгә шуны әйтәсем килмәгән, чөнки ул кеше кемдер тыңлап тора да, бу шул эшүгә каршы сөйли икән дип тыңламас. Чөнки мин вакытында мин әле езни безнең бар иде, эшергә яратадыр. Мин ага китапханадан, юк, кибетләрдән алып шул брошюрлар, аларның беренче битен йыртып алып, хат итеп җибәрәдер. Апам әйтәдер, беренче тапкыр ди хат килгәндә шатланып ачкан ди, шунасын ди, синнән хат килгәсә ди, ул ди шул качып китәдер, шулай дип. Шуңа күрә ул турдан-туры ярамый. Ул эчемлек хакында, хәмер эчемлек хакында аерым бәлки әңгәмә булыр. Анда мин тырышырмын инде бик каты бәйләнмәскә, менә кешенең аңына урыс әйтә бит, апеллировать к разуму ди. Шун кебек шундый теманы кирәк, чөнки безнең халкыбыз кызганычка каршы хәзер тормыш катлаулы булды дип, авыр булды дип тырыша инде ничектер үзенең күнен матурларга, бизәргә, әмма соңдан ул койрыгы шик озын аның, кеше үзгәрә, сәламәтлеге үзгәрә, шул теге безнең артистлар дип атыйлармы, алар шул кайсылары күренеп тора. Мәсәлән, шул Голубкин түгел, Гвоздикын сөйләгәнем, ул карасаң, ул мәсәлән алай үзгәрмәгән, ничек инде үзгәрсә дә әшәкләнеп китмәгән. Кайсылары теге җырчыларны әйтәләр, алар хатта шул кайсы вакытта яраталар ди, әле ичмәсәң дә кыстыйлар, әле вакытында әни әйтәдер, ичмәсәң сине йыгып ди авызыңа салмыйлар. Анысы дөрес, әмма әйтәсе килә, кайдадыр тотыналар, синең нервыга тияләр, бәйләнәләр, эш дип, шуңа кеше ахырында түзәлми, шуңа күрә ни бузылып китә. Кемдер мәсәлән гомер буена эшә, анарга мәсьәлә булмый, кемдер мәсәлән аз гына эшә башласа, инде үзенең тормышын, инде язмышын буза да ташлый. Менә шундый булмаска тиеш, антурнан йомшаграк рәвештә сезгә сөйләргә тырышырмын. Хәзер шуны тамамлыйм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Вот, нәрсә әйтәсе килә. Һәр кеше, теге кеше, хәлен кеше белми ди, татар халкында әйтем бар. Шуңа күрә ул тормышта да кеше шулай уйлар, кеше шулай әйтер дип, кемдер үзен мәсәлән тота белә, кемдер нигә кирәк алар миңа төштем аларның башларына дип, ул ваемсызлык күрсәтә дә, ахырында соңыннан үкенә. Шуңа күрә менә әйтәләр, алтын урта, золотая середина, шуны бәлки һәр кайсына кирәк табырга, аның хакында сөйләшебез соңрак. Рәхмәт, исән сау йөрегез.